Һәр ел уздырыла торган җыенга райондагы урта мәктәпләрнең 10 класс укучылары килгән. 22 егет 5 көн дәвамында гимназия спорт залында яшәп, хәрби хезмәт нигезләре буенча беренче күнекмәләр алалар. Безнең физик яктан әзерлекне тикшерәләр. Без һәр көн маршировать итәбез, йөгерәбез, постта басып торабыз һәм армия дисциплиналарын өйрәнәбез, кабатлыйбыз. Тормыш иминлеге нигезләре дәресләрен алып барышы укытучылар егетләрне строй белән йөрергә, Калашников автоматын сүтеп җыярга, постта чын хәрбиләрчә торырга өйрәтәләр. Расланган көн тәртибе нигезендә иртәнге 6 саат 30 минуттан төнге саат 10-га кадәр һәр минут планлаштырылган. Теория белән бергә практик биремнәр дә ныгытыла. Айрым спорт төрләре буенча нормативлар да тапшыралар. 2 шатналык барып Казан полигонда атып кайттылар автоматтан. Не булды инде бу практически. Хәзер монда безнең теория һәм практически занятиеләр шушында мәсьәләләрдә үтәчәк. Монда полоса препятствий, разборка автоматларны укытучылар өйрәтеп, расписание занятий буенча шунда егетләр безнең тормыш күрәчәкләр. 5 көн дәвамында алган белем күнекмәләрен егетләр киләчәктә тыныч тормышта файдалана алсын иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.